1971 елның 13 сентябрендә Иске Кулатка районы Карамалы авылында гомер кичерүче Айнуллиннар гаиләсе Муса һәм Асиянең 4нче балалары якты дөньяга аваз сала. Дип башлаганнар Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче Ишутинова Гүзәлия Мусовнага юллаган котлау хатларын бер туганнары, апасы Рузилә һәм тормыш иптәше Илдар Халиковлар, апасы Насимә Насырова, абысы Рөстәм тормыш иптәше Флора Айнуллиннар, барчасы да бала аныклары белән. Күркәм кыз шул кадәр үзенең матурлыгы белән сокландыра ки, аңа Гүзәлия дип исем бирәләр. Һәм ул тышкы яктан да, эчке яктан да шын гүзәллеккә ия булган кеше булып үсә. Гаиләдә 3 кыз, 1 малай булуга карамастан, Гүзәлия күбрәге шук, шаян малайлар сыман хоккей, футбол уйнап үсә. Яратып, алмаштыргысыз вратарь ролен башкара. Аның сыман велосипедта да күп малайлар хәтта йөри алмыйлар. Шул кадәр җитез һәм оста килеш йөри ул. Шуңа күрә аңа авыл җирендә бик тиз Муса малае дип кушамат та истиләр. Мәктәпне тәмамлап Новоспасск бистәсендә ул пешекче һөнәрен үзләштерә. Шул ук вакытта укып килгән студент сеңелем миңа өлкән апасы Рузиләгә балаларымны үстерешергә дә ярдәм итә. Олы жанлы сеңелемнең ул чакта никадәр кардәш өчен янганын бүген дә торып таң калып искә алам. Яшь кыз озак уйламыйча, безне юллама белән Вятки Кирово-Чепецк шәһәренә җибәргәч, ул да барам дип теләк белдерде. Бу күрәсең язмыш сылтавы булган. Чөнки нәкъ шунда ул үзенең булачак тормыш иптәше Вилданны очратты. Гомер барышында алар 2 батыр улларын, Дамир һәм Радикны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә якыннарыбыз яшәп киләләр. Уллары Дамир программист һөнәрен үзләштереп компьютерщик булды. Барыбызның да бу тармакта олы ярдәмчесе ул. Радик табиб, медицина институтын кызыл дипломга тәмамлап, Санкт-Петербург шәһәрендә ординатурада укый. Алла теләсә, булачак нейрохирург. Кунакчыл йортларында алар һәр вакыт безне туганнарын яратып каршы алалар. Мин апасы Рузилә Щелковада, Насимә Новосибирск шәһәрендә, абысы Рөстәм Новотомышовада яшәгәнгә иң якын әниебезгә Гүзәлиябез булып чыкты. Шуңа күрә аның соңгы көннәренә кадәр күршеләребез Әлфия һәм Рафаэль белән тәрбияләделәр. Без шиксез рәхмәтле булып аларга яшибез. Бүген дә без аларның тырышлыгы белән ел сайын туган авылыбыз, туган өебезгә кайтып, җыештырган йортта, бөхтә өйдә мәҗлесләр үткәреп, әти-әниебезнең зираятларына барып кайтырга мөмкинлегебез бар. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтләрендә булсыннар аның өчен. Бүген без әле һаман да ышанып җитә алмыйбыз. Иң кечкенә сеңелебезгә дә 50 яшь тулды дип. Чөнки ул безнең өчен һаман да шундый ук кечкенә сеңелебез. Гомер дигәннәре бик кыска ул. Шуңа күрә аның кадерләрен белеп, һәр бирелгән көнен зур бүләк шикелле кабул итеп яшәргә тырыш. Гүзәлиябез безнең чын мәгънәсендә бәхет теләшер өчен туган кардәшебез. Аның ярдәме барыбызга да санап бетергесез. Кирәк чакта туры сүз белән дә, үгет насихат белән дә ярдәм итә ала. Шатлыкта да, кайгыда да ул беренче килеп җитә. Якыныбыз безнең бар кылган гамәлләрең сиңа меңләтә савап белән кире кайтсын. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Без бүген сеңелебезне котларга дип килдек. Иң матур күлмәк шалбарлар шуңа дип сайлап кидек. Төрле төстә шәшкәләрне тоттырыйк кулыңа. Сыкланып бүген яшибез 2 батыр улыңа. Авырлыкны җиңеп чыгып, җиттең гомер көзенә. Горурлык белән кара син язмышыңның күзенә. Саулык салган савытларың артып торсын көн сайын. Көтеп калсын күңелләрең шомырт тулы май айын. Хөрмәтле Гүзәлия Мусовна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Дусларың, яуақытлау гүл шешеклер, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән
Гөлүп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың сикәлтәсез булмагандыр. Үткән юлларың үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул